Без тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез һәм әдәбият, шигърият дөньясына күчик. Тагын килде язлар. Нәкъ менә шундый исемдә Татарстанның халык шагыйре, әдәбият һәм җәмәгать эшлеклесе Рауил Фәйзуллинның 80 яшьлек юбилее уңайыннан кичә узды. Тамашаны хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе концерт залында татар җәмәгатьчелеге халык шагыйре Рауил Фәйзуллинны 80 яшьлек юбилее белән котлады. Мәдәният министры Ирада Аюпова Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевның тәбрикләү хатын җиткерде. Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф идарәсе җитәкчесе Илгиз Халиков кичә хуҗасын министр Илсур Хәдиуллин исеменнән тәбрикләде һәм министрлыкның мактаулы Остаз күкрәк билгесен тапшырды. Безне бер буын кешеләре әдәбиятка, шигъриятка бергә килделәр инде. Ләкин менә Рауил Фәйзуллин шушы хәрәкәтнең, шушы буынның башында торды дип әйтәсе килә, һич артырсыз. Чөнки бөтен дөньяга, бервакытта инде әлбәттә үзебезнең илдә, Татарстан илендә, Мәскәүдә, Россия буенча һәм шуның ошайын тәрҗемәләр аша бөтен дөньяга иң әүвәл Рауил Фәйзуллин әйдә булды. Күренде, шок катырды. Һәм аннан инде милләтнең асыл бер кешесенә, иҗат кешесенә әверелде. Рауил Фәйзуллин үзенең инде юбилеена ул зур уңышлар белән килә. Бу аныклыгына түгел, бу безнең әдәбиятыбызның, шигъриятыбызның үсешен күрсәтә. Шагыйрь Рауил Габдрахман улы Фәйзуллин Татарстанның Балык Бистәсе районы Балташ Юлсубина авылында туа. Казан дәүләт университетының тарих филология факультетын тәмамлый. Төрле газета, журналларда эшли. Рауил Фәйзуллинның беренче шигырьләре урта мәктәптә укыган чагында ук языла һәм бүген дә иҗат юлын дәвам итә. Беренче мәртәбә мин аны авызына кайда тыңлап, менә без дә үсеп җиттегән идегән шигырен тыңладым мен һәм Кырчакалар кызлар. Менә шунда мин шок каттым. Шигырьнең мондый да була икән дип теге. Үлчәм икенче бөтенләй. Без бит көйле шигырьгә күнеккән идек мәктәптә. Классик шигырьләргә. Ә моның бит алай түгел. Ул вакытта әле. Менә шуннан соң мин яза башладым, мине котырып. Ачылып китте минем өчен дөнья. Рауил абый инде ул безне әдәбиятка алып кергән кеше, шәхес, улы шагыйрь. Аның менә төркемдәшләре Рөстәм Гади, Радиф Гатташ, Ренат Харис, Гәрәй Рәхим, алар белән тагын шырдашлар, аның шырдашлары безне үзләренең беренче шигырьләреннән әсир иттеләр, беренче әсәрләреннән һәм әдәбиятка без алар мәктәбен узып килдек дип әйтергә була. Ул 50-дән артык китап авторы. Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Татарстан Республикасының халык шагыйре дигән мактаулы исем йөртә. Мин шундый шанам, шундый бер буыннарның буыннан буынга менә шундый бәйләнеш бар. Үзебезнең туган телебезгә, мәдәнияткә, шигърияткә шундый бер тирән хисләр алар сакланыр дип уйлыйм. Бу кичә әдәбият, сәнгать, музыка бәйрәме булыр диш. Нигездә бу үземнең дусларым өчен, мин аңлаган кешеләр өчен, үземнең поэзия сөючеләр өчен, сәнгать яратучылар өчен, татар милләтенә бирелгән зиялылар өчен кичә. Кичәдә танылган шәхесләр Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле, Мирас инструменталь ансамбле һәм артистлар катнашты. Фәннур Хәсәнов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.